Минем бик каты психика берди бу әйбер. Бу бик каты борчыды мине, шул менә психика ягыннан. Панические атакалар да булды. Зөлфия Вәлиева 10 көн өйдә дәвалана, хәле начарая, кан басымы төшә, аннары госпитальгә эләгә. Ковидка ышанмый идем, ышандырды ди артист. Бер көнне хәле яхшыра, икенче көнгә начарая, үпкәсенә 25% зыян килгән. Шулай күп булмаса да име, ул ничектер бөтенләй сулатмый. Менә кислород аппараты белән антибиотик кадыйлар, казаннарны эшләтеп җибәрер өчен, каклыкларны кутарыр өчен, җүтәлләрне нитер өчен, дәвалар өчен шуларны барысын да бирәләр, Аллага шөкер. Даруларны табу кыен иде ди Зөлфия, моны ковид белән очрашкан күпләрдән ишетәсең. Ирем аптекага чыгып даруларны эзләп йөрде, 3 аптекага кирдем диде. Айсылу Галиева да ковидның җиңел формасы була. Табып язган рецепт буенча даруларны аптекадан алалар. Кыты үпкәгә зыян килүен күрсәткәч, исемлек зурая. Тагын бер тромбларны эретә торган дару, Ксарелта дип атала, ул бик кыйммәтле дару. 3,5 алдык инде. Алар икесе дә ковидлы пациентлар, икесенә дә табып язган дарулар бар. Госпитальдәгесе дәүләт хисабына, өйдәгесе үз кесәсеннән дәвалана. Владимир Путин хәзер 2 категорияны да тигезләде. Тиздән өйдә дәваланучыларга да хөкүмәт даруларны бушлай бирәчәк. Правительство обсуждало уже эту проблему и сейчас вышло на решение о том, чтобы обеспечивать граждан, наших людей, которые нуждаются в этой помощи, бесплатными лекарствами. Прошу эти средства выделить незамедлительно. Карар бар, ул ничек тормышка ашырылыр, схемасы билгеле түгел. Татарстанның сәламәтлек саклау министрлыгында әйтүләренчә, өйдә дәваланучылар препаратларны үз хисабына ала, айрым категорияләргә закон нигезендә ташлама ясала. Россия хөкүмәте дарулар белән тәэмин итүгә кагылышлы яңа документны төбәкләргә якын арада җибәрергә тиеш. Шул вакытта препаратларны бирү тәртибе дә билгеләнәчәк. Проблема ил буенча мөһим, кайберәүләр авырып, даруга мохтаҗлар өчен хәйрия эше башлап җибәрергә чакыра. Мәсәлән, Башкортстаннан бер табиб ковидтан терелгән, әмма дарулары артык калган кешеләргә бу препаратларны хәзер авыручыларга бирергә тәкъдим итә. Что вам нужно? Какие лекарства нужно? Нинди дару кирәк? Табиб сезгә нинди дәва язды? Даруларны рецепт буенча гына эчәргә кирәклеген искәртәсем килә. Бар кешенең дә дару алырга мөмкинлеге юк. Шуңа күрә авырып терелүчеләр сезгә дә шәм катлаулы вакытта бер-беребезгә ярдәм итик. Бу ай биткәнче төбәкләр хөкүмәткә дарулар запасы турында мәгълүмат бирергә тиеш. Моннан тыш төбәкләргә өстәмә 10 миллиард сум акча бүленә. Бу акчалар шәхси саклык чаралары, матди техник базаны яхшырту, тест ясату, ковид белән көрәшкә тотылырга тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Наил Абдуллин, Яңа Гасыр каналы.